Исәнмесез, ТМВда адымнар вакыты җитте. Безнең иҗат төркеме бу атнаның мөһим вакыйгалары, аларга белгечләр карашын һәм соңгы 7 көндәге тормыш үзгәрешләрен тәкъдим итәргә әзер. Бүгенге чыгарылышта. Йөртә безне язмышлар, Татарстанга күченергә мәҗбүр булучылар һәм аларны үз канаты астына алучылар. Әби безгә һәр вакыт әйтә торган: "Кызым, сиңа таш атсалар, син ашат" дип. Кәбестәнең банан буласы килгән чагы. Ни өчен үзебездә яшелчә кыйммәтләнә? Гаеп доллар хакында гынамы? Каләмәт тарттык. Бу бит көз көне өлгергән әйбер, хәзерге түгел. Башкаланың күрке булачак. Казанга ни өчен яңа җәмигъ мәчете кирәк? Күп кеше хәтта урамда да укырга мәҗбүр була җомга намазларында. Башкортстандагы бал конкурсында Татарстанныкы җиңеп кайта. Ни өчен умартачылар бездә бал культурасы юклыкка зарлана? Натураль булган продукт нәрсә бар? Кибеттә менә уйлап карагыз әле сез. Бүген тапшыруны һәркем өчен мөһим булган азык-төлек темасыннан башлыйк. Февральдән бирле без ажиотаж, шикәр комы, карабудай, туз, он дигән шаукымда яшәдек. Кибетләргә халык ташкын булып агылды һәм товар кытлыгы китереп чыгарды. Гәрчә складлар тулы булса да. Менә бу атнада айга сузылган активлык кими башлаган. Шуңа күрә федераль челтәрләр бер кешегә билгеле бер күләмдә товар сатуны туктатты, ягъни кертелгән чикләүләрне бетерде. Әмма шул ук вакытта азык-төлек базарында яңа күренеш башланды. Яшелчәләргә бәя күтәрелде. Әйтик, кәбестә хәзер бананнан да кыйммәт тора. Менә бу фотоны карагыз әле. Банан 96, кәбестә 119 сум. Монда әлбәттә әлегә җавапсыз калачак сораулар туа. Банан кайда үсә дә, нинди урау юллар аша безгә кайта? Бакча артында үскән кәбестәне кибет киштәсенә нинди урау юллар аша китерәләр? Кәбестә халык телендә борыч наборы дип йөртелә торган җыелманың иң кирәкле яшелчәсе. Бу инфляциямы, кемнеңдер килеп туган хәлдән файдаланып калырга тырышуымы, әллә эчке базардагы факторларның бер елда өст-өстенә туры килүеме? Рания Абдрахманова белән Илгиз Шакуров ажиотаж артыннан кулга кәрҗин алып, кибетләргә юл тоттылар. Нәрсә ул борщ җыелмасы? Исеменнән үк күренгәнчә бу кызыл аш өчен кирәкле яшелчәләр. Аңа кәбестә, бәрәңге, суган, кишер, шигендер һәм кай вакытта сарымсак керә. Акчаны күп эшлисеңме, азмы, авылда яшисеңме, шәһәрдәме, бернигә дә карамастан, әлеге яшелчәләр һәркемнең көндәлек ризыгы. Күргәнегезчә, бу исемлектә помидор, кыяр, ит кебек продуктлар юк. Борщ җыелмасының үзенчәлеге шунда, аның составына керүче яшелчәләрнең бәясе ел дәвамында үзгәреп тора. Бу елның ничек килүенә, уңышның нинди булуына һәм башка сәбәпләргә бәйле. Гадәттә кышын язга таба барлык яшелчәләрнең дә бәясе арта башлый. Чөнки Россиядә үстерелгәннәре кимеп бара, ә чит илдән яңа уңыш китерелә генә башлый. Гадәттә мондый чор 2 ай тирәсе дәвам итә. Соңгы бер атнада кибет киштәләрендә кәбестәне 100 сумнан да арзанга табам димә. Каләмәт тарттык. Кәбестәнең 120 сумга бер кайчанда күтәрелгәне юк. Кызыл ашны кызыл итә торган яшелчә шигендер. Аның да бәясе сезон дәвамында 2 тапкырга диярлек арткан. 1-3-4 кишер алам, 5-6 бәрәңге алам, кәбестә вообще алмыйм. Без бүген Татарстанда яшәүче кеше өчен борщ җыелмасының ничә сумга төшәчәген исәпләп карарга булдык. Моның өчен мин кибетләргә, Мин ярминкәгә юл тотачакмын. Ярминкәдә яшелчәләрне берәмләп кенә алып булырмы, анысын әлегә белмим. Карап карыйк. Хәзер без шәһәрдәге күпләп сату кибетләренең берсендә, биредә күргәнегезчә борщ өчен барлык яшелчәләр дә бар. Әйдәгез әле сайлыйк. Мисал өчен кәбестә. Аның иң арзаны килосы 73 сум. Шигендер 1 килосы 67 сум 90 тиен. 1-2 уртача зурлыктагы кишер. Суганның монда бер генә төре бар һәм мул 63 сум 20 тиен. Һәм бәрәңге. Менә бу яшелчәләр җыелмасы безнең якынча 170 сумга төште. Шундый ук яшелчәләрне кеше көндәлек йөри торган кибеттән дә сатып алдык. Безнең борщ җыелмасы, карагыз, бер борщ өчен 384 сумга төшә. Моңа әлбәттә кәбестәнең беренчедән 128 сум торуы, икенчедән бары тик зур 2,5 килограммлы булуы тәэсир ясады. Башкача булмый, кәбестәне ашка җитәрлек кенә сатмыйлар бит. Гәрчә бу атнада интернетта кәбестәне 4-кә бүлеп куйган кибеттән фотолар чыкты инде. Без ярминкәгә күчәбез. Менә бу Казанның Ямашев урамындагы сату мәйданы. Сәгать 6 тулмаса да, ярминкә инде гөрли. Иң озын чираттан башлыйк. Ул гадәттәгечә шикәр комына иде. Чиратның бер башыннан икенчесенә барып җитү өчен якынча 2 минут вакыт кирәк булды. Монда шикәр комын 2 КАМАЗ алып килгәннәр иде.
Яшелчә сата торган урында да кеше күп. Бәрәңгенең килограммы 30 яки 35 сум. Кишерне 45, суган белән чөгендерне 35-ка алып була. Кәбестәнең без күргән иң очсызы 55 сум, 90-га сатучылар да бар. Ярминкәгә килгән халык кибеттәге бәяләрнең шаккат торуын яшерми. Суган почти 60 сум ишинанда, кәбестән әйткәндә 120 сум. Бик каты кыйммәт. Ярминкәне отышлы нәрсә менә шул яшелчәсе отышлы. Менә песок, менә отышлы ягы шул. Шулай итеп, без менә бор җыелмасын ярминкәдә дә җыеп карадык. Безнең менә бер кәбестә килограммнан артыграк, аның бәясе 85 сум, 2 чөгендер 40 сум, 3 кишер шулай ук 40 сум чыкты. Әмма суган белән бәрәңгене ярминкәдә бер шәрләп сатмыйлар икән. Шулай итеп, бу кәрҗиндә 165 сумлык товар. 1 килограмм бәрәңге белән суганның бәясен 35 сум дип исәпләсәк, һәм бу суммага кушсак, 235 сум килеп чыга. Димәк, ярминкәдә җыелган бор җыелмасы күпләп сату кибетеннән алынганына караганда кыйммәтрәк, әмма кеше көндәлек йөри торган кибетнеке белән чагыштырганда 100 сумга арзанрак килеп чыга. Тик ни сәбәпле бәя шул кадәр аерыласың? Фермерлар моны спекулянтлык дип атады. 128 сумда, 130 сумда. Ул спекулятивный хакка ничек безнең әйтик, илебезме, безнең республикама карарга тиеш. Давайте без включать без надзорные ниләрне и цепочканы составить ачыклыйбыз. Былтыр кәбестәне чәчү мәйданнары да киметелгән булган, уңышта 10%-ка азрак алына. Бәя арту сәбәпләренә тагын айрым позицияләр тирәсендәге ажиотажны да кертәләр. Республикада март айы буе шундый хәл күзәтелде. Ажиотаж начался приблизительно в начале марта. Ажиотаж март башыннан ахырына кадәр дәвам итте. Нигездә ярма шикәр тузга кагылды. Көненә 4 поддон шикәр сатыла иде. Хәтта пандемия башлангачта халык 2-3 көн генә товар алды. Бу юлы көн сайын. Психологлар моны фән телендә көтү эффекты дип атый. Хәзер без билгесезлек вакытында яшибез һәм шуның аркасында кешеләр ниндидер таяну нукталарын табарга тырышалар. Һәм шундый стресс вакытында кеше ниндидер үзенә хас булмаган иррациональ гамәлләр эшли башлый. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгында мондый ажиотаж өчен сәбәп һәм нигез юклыгын бер ай әйтәләр. Товарда борч җыелмасы өчен яшелчәләр дә җитәрлек. Если уж говорить об обеспеченности Әгәр дә шул кәбестә һәм суган турында әйтсәк, без аларны зур күләмдә гел башка төбәкләрдән сатып ала идек. Шуны гына үстерүче төбәкләр бар. Безнең төп максат товарның кибеттә булуын тәэмин итү. Хәзер апрель-май аенда, ягъни яңа уңышка кадәр күпләгән продукция читтән алына. Борч җыелмасындагы яшелчәләрне хәзер күбрәк үстерә башлаячаклар. Быел мәйданнарны 12% арттырырга җыйналар. Иртә өлгерә торган яшелчәләр сатуга тиз һәм арадашчыларсыз гына чыксын өчен җитештерүче үз товарын сәүдә үзәгенә турыдан-туры китерергә тиеш. Ләкин бездә яшелчә үстергән күпчелек фермер хуҗалыкларының андый күләмдә саклау өчен складлары да юк. Нәтиҗәдә көздән уңышны тапшырып бетерәләр, язга ул берничә арадаш аркылы узып, кыйммәт бәядән кибеткә кайта. Что бы ни продавалось где-нибудь на рынке или в магазине. Яшелчәләр кибеттә яки базарда сатыламы, аның бәясенең 50% фермер хакы, 30% эшкәртүче яки сатуга әзерләүченеке, 20% гына сатучыныкы булырга тиеш. Ләкин фермерларга аның 20-30% гына туры килә. Калган 400%-ын сатучылар арттыра, чөнки беркем дә чикләүләр куймый. Торговля до 400% доходит. Поэтому у нас такие цены, у нас никто не ограничивает. Бу ел килеп чыккан хәлдән файдаланып калырга тырышуларында өстәсәң, бәянең кайсы звенода артуы ачыклана. Хәзер УФАС халыктан килгән 152 мөрәҗәгать буенча тикшерү уздыра. Гаеплеләр табылмас дип әйтеп булмый. Илгиз Шәкуров, Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Россиянең Украинада махсус хәрби операция башлагуына 45 көн. Илгә шушы вакыт эчендә Донбасстан, Украина шәһәрләреннән 674 мең кеше күченгән. Шуларның 21 меңе соңгы тәүлектә. Бу саннарны ТАСС агентлыгы хәбәр итте. 674 мең кеше шуның кадәр язмыш. Аларның 1 меңнән артыгы хәзер Татарстанда яши. Бу атна буе безнең корреспондентлар күченергә мәҗбүр булучылар белән якыннан аралашты. Кешене аңлыйм дисәң, үзеңне аның урынына куеп карарга кирәк. Ләкин алар сөйләгән хәлләргә үзеңне кую гына түгел, күз алдына китерү дә куркыныч. Снарядлар астында шәһәрдән чыгу өчен әбиләрен тимер бакка утыртканнар. Күз алдында йорт җимерелеп, күршеләре плита астында калган. Баласы белән аерылган әнинең кайда икәнен һаман да белмиләр.
Татарстан халкы аларның хәсрәтен үзенекедәй кабул итте. Тонна гуманитар ярдәм җыюына түгел, аралашырга, җылы сүз белән юатырга теләүчеләр күп. Республиканың 30 предприятиесе эш урыннары тәкъдим итте. Өйләреннән, өсләрендә нәрсә бар, шуның белән шәп киткән кешеләргә Татарстан халкы кием салым, көндәлек кирәкле әйберләр китерә. Фәйрүзә Мәҗитова тормышларын яңа урында башларга мәҗбүр булучылар һәм аларга беренче көннән үк ярдәмгә алынучылар турында. Там страшно. Светлана Бурма Мариуполь шәһәреннән. Андагы хәлләрне сөйләгәндә гел елый. Март башыннан алып утсыз, сусыз, газсыз, җимерек фатирда инвалид улы һәм әнисе белән көн күрәләр. Әнисе култык таягы белән йөргәнгә подвалга да төшә алмаган. Туктаусыз шартлаган снарядлар астында шәһәрдән чыгып кытылуларына әле дә ышанмыйлар. Не было транспорта, то есть обещали накануне транспорт. Өлкәннәрне алып чыгарга транспорт килергә тиеш иде, ул килмәде. Без әнине шүп савытын кисеп, пленкалар түшәп, шунда утыртып чыктык. Янәшәдә генә снарядлар оча, мәйетләр ята. Через все вот эти вот булыжники, снаряды, трупы и так далее. Алар бит килгәннәр, кайсылары даже киемнәре дә юк аларның. И аларга обязательно ярдәм итәргә кирәк. Мөнир Гафиятуллин һәм ул җитәкләгән оешма хезмәткәрләре күченергә мәҗбүр булучылар өчен чын күңелдән борчыла. Ярдәм фондына иң беренчеләрдән булып 3 көнлек хезмәт хакын күчергәннәр. СКАД җәмгыятенең 50 хезмәткәре Донбасс халкы койгысын үзенекедәй кабул иткән. Безнең эшчеләр җыелыштык та без уйладык, ничек ярдәм итәргә безнең булыр икән дип. И уйладык 3 көнлек хезмәт хакын күчердек Акбар Сазиданиягә. Изгелек кебек мәңгелек кыйммәтләр турында олыгайгач күбрәк уйланыла ди ул. Син җибәрсәң, ул сиңа обязательно кайта. Может, акча белән кайтмас та, икенче җир белән кайта. Мы переходили зону обстрела, то есть серую зону, мы переходили на сторону России. Я поднял белый флаг. Я слышу сзади, сдалека 4 залпа пушек. Ростислав Рубежная шәһәреннән. Йортлар яна башлагач хатыны белән фатирларын калдырып киткәннәр. Украина ягы артыбыздан ата барды дип сөйли. 1 чакрым ярым юлны яшәү белән үлем арасында узганнар. У нас в Рубежном была такая ситуация, что, как вам объяснить, Украина прячется за домами. Рубежные шәһәрендә мин үзем күрдем. Украина хәрбиләре йортлар артында яшернәләр. Алар градтан шәһәргә таба бөтен урамга ата. Снарядлар төрле якка оча, йортлар шәм кебек яна да бетә. Со мной соседка, она вышла за водой, а в это время удар, и ее муж сам, наверное, под завалами остался. Якын кешеләрен югалту бәхәсен Әлфия ханым яхшы белә. Ул ятим үскән. Шуңа да кеше койгысына битараф кала алмаган. Әнисез калдым инде мин, 13 яшь иде миңа. Без әби белән үскән бала. Әби безгә һәр вакыт әйтә торган: "Кызым, сиңа таш атсалар, син ашат" дип. И менә шул сүз минем кирип калды күңелемә. Әлфия ханым Ярчаллының рестораторлар һәм кунакханәләр берлеге әгъзасы. Шушы берлек вәкилләре белән җыелышып, алар Жемчужина кунакханәсендә яшәүчеләргә 300 комплект савыт саба сатып алган. Наверное, 1 сәгать эчендә без 164 мең акча җыйдык. И шул акчаны без шул көннек без барып алдык посуда и тапшырдык Жемчужина санаториясына. Уехали мы с одной сумкой вчетвером. Бу гаилә Донецк өлкәсеннән. Надежда белән Алексей 15 яшьлек кызлары һәм 8 яшьлек уллары белән өйләре, фатирлары, машиналарын калдырып китә. Әбиләре өчен күңелләре тыныч түгел, анда калганнар. Ике арада элемтә юк. У некоторых получилось выехать, а у многих нет, потому что здоровье не позволяло. Там остались наши родственники, мама мужа, моя бабушка осталась. Безнең әниләребез, әбием калды. Без бөтен йортлар, инфраструктура, мәктәпләр җимерелеп беткәч, балаларыбыз өчен монда киләчәк юк дип чыгып киттек. Попали снаряды. Беренче итеп без барысына бу бөтен укучыларны да мәктәп формасы белән тәэмин иттек. Монда инде Броска компаниясе бушкаларга хәйрия ярдәме күрсәтте. Анан инде портфельләр алдык. Бер нәрсәсез калган халыкка иң беренче чиратта кием салым кирәк. Ярчаллы шәһәре башкарма хакимияте күченеп килүчеләргә кием салым җыю пункты ачты. Мәрхәмәтле кешеләр дә, җитәкчеләр үзләре дә төрлечә булыша. Кемдер соңгысын китерә торгандыр. Бәлки кемдер истәмәй бер китерә торгандыр, нәрсәдер балаларга булсын, кешеләргә булсын дип. Шуңа күрә ул безнең халыкның минемчә ганына сеңгән, уланы шулай тиеш дип кабул итә. Менә шулай, йөрәктән йөрәккә барып җитә торган ярдәм. Бер якта аңа мохтаҗ булучылар, икенчесендә ярдәм итәргә теләк белдерүчеләр. Изге эштән балалар да читтә калмый. Үз китапларын китерәләр. Азык-төлек белән ярдәм итүчеләр күп. Республикадагы ярдәм фондына 400 мең сумга якын акча җыелган. Мы, если честно, не надеялись на такую помощь. Мы ехали, как говорится, в никуда.
Очень хорошо нас здесь приняли. Мы настолько вам благодарны. Большое вам всем спасибо. Перуза Мәҗитова, Гөлнара Меңнеханова, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Сез адымнар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада Татарстанда премьер-министрның изге Болгар җыенын уздыруга әзерлек турындагы буйрыгы имзаланды. Быел мөселманнарның изге җирдәге очрашуы тарихи дата Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә багышлана. Бәйрәм тантаналары Болгар шикләреннән чыгачак әлбәттә. Казанда Җәмик мәчетенә нигез ташы салыначак. Ул 20 майга планлаштырылган. Әлеге төзелеш юбилейны үткәрү буенча федераль дәрәҗәдәге вакыйгалар исемлегенә кертелгән. Хәзер архитекторлар арасында мәчетнең эскиз проектын ясау буенча халыкара конкурс бара. Гаризалар кабул итү 15 апрельдә тәмамланачак. Мәчет төзер өчен яңа урынны узган атна ахырында игълан иттеләр. Ул хәзерге Кырлай паркы майданында булыр дип көтелә. Дамбырның икенче ягындагы территорияга караганда бу урын күпкә отышлырак дип белгечләр. Дин әһелләре исә Казан өчен Җәмик мәчетенең никадәр зур мәгънәгә ия булачагы турында фикерләрен җиткерә. Хәзер Россиядә 10 мең кеше сыйдырышлы мәчетләрне бер кул бармакларын бүгеп тә санарга була. Чечняда 2, Махачкала белән Мәскәүдә 1, Казандагысы бу исемлекне тагын бер күркәм архитектура бинасы белән тулыландырачак. Грозный шәһәрендәге Чечня йөрәге гыйбадәтханәсе 10 мең кешене сыйдыра. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن. Махачкалада Юсуф бәй Җами мәчете бер юлы 15 мең кеше намаз укый ала. Хәзер 50 мең мөселман сыйдырышлысы төзелә. بل أكثرهم لا يعلمون. Безнең илдә дин кардәшләрне бер түбә астына күпләп сыйдыра алган Аллаһ йортлары күп түгел. Мәскәүдәге Җәмик мәчете 10 мең кешелек. Мөселманнар күп яшәгән төбәкләр өчен зур корылмаларның барлыкка килүе табигый. Татарстанда да Казан үзәгендә Җәмик мәчете төзеләчәк. Мәчет төзү турында сүз чыккач та 2018 елда ук аны Казан су елгасы буенда урнаштыру тәкъдиме яңгырый. Вариантларның берсе Казан гаилә үзәге белән Ривьера күңелләшү комплексы арасындагы мәйдан иде. Хәзер төзелеш Кремль дамбасының бу ягына күчерелде. Мәчет Кырлай паркы урынында 82 мең квадрат метр мәйданда торгызылачак. Шулай ук су буенда. Экологлар бу вариантның күпкә отышлырак булуын әйтә. Беренче тәкъдим ителгән проект ул су территориясын ком белән күмү булып саналайды һәм бу әлбәттә менә елга экосистема өчен бик зыянлы күренеш, чөнки монда иң беренче чиратта менә су саклау зоналары югала һәм елганың менә үз-үзен чистарту функциясе бозыла. Менә инде икенче тәкъдим ителгән урын ул күпкә отышлырак, чөнки иң беренче чиратта бу территориядә инде антропоген төзелеш объектлары бар, ягъни без монда бер объектны икенче объектка алмаштыру күренеше белән очрашабыз. Балалар өчен аттракционны башка җиргә күчерәчәкләр. Урын сайлаганда шәһәр халкы белән киңәшләшеп. Әлбәттә, андый зур мәчетләр, андый зур объектлар алар үзәктә булырга тиеш инде. Чөнки ул күренергә тиеш, ул әйтик, монда бит туристлар җыела бит Кремльдән да күренергә тиеш, Ирактан күренергә тиеш. Ул бөтен Истанбулны алсак та, хәзерге Россия Федерациясында шул Грозныйны алсак та, Махачкаланы алсак да, танда да шул Җәмик мәчетләр ин шәһәрнең үзәгендә урнашкан. Мәчет туристик объектта булачак, аңа ихтыяҗ бар. Кремльдәге Кыл Шәрифкә дә ай саен 100 мең турист килә. Матур сүз, гүзәл сүз. Кайсы белән җәмәгать шушы Рамазан аенда күбрәк телебезне дә тыярга тиеш. Менә Казан Нуры мәчете 600 кешене сыйдыра. Мөселманнар җомга намазына җыелган. Һәр зал шыгрым тулы. Зур бәйрәмнәрдә урамда укырга да туры килә. Зурайтыр өчен яңкырма да салып карыйлар. Урамда өстәмә чатыр да корылган. Ул да тулы, сыя алмыйлар. Кеше күп йөри. Менә бүген переходны чыкканда бер таш белән шофер туктады машина. Әдәп кем микәмне чакыра. Абыйчы җомгага барасыз бугай ди, утыртып алып барып куям, утыртып алып килдем. Яңгырлы көн, кар, шулай теге урамда, анда ни ковер җәеп шулай укыган бар, урын җитми. 10 мең кеше сыярлык мәчет була диделәр. Бик шатландык. Ул да тулачак, 100%. Казан шәһәрендә уртача алганда 75ләп мәчет бар. Хәтта кайбер кеше әйтә, бу инде күп, теге булай да күп, инде нәрсәгә безгә мәчет диләр. Ләкин һәрбер мәчет 7200 ләп кешегә туры килә.
Кызганычка каршы күп кенә мәчетләр, алар кичкенә мәчетләр. Особенности города Казани, что мечетей много. Но Казанда мәчетләр күп, ә җәмигъ мәчете юк. Аның мөһимлеген әйтсәк, район мәчетләрендә имам казыйларның вагазын тыңларга 400 кеше килсә, мөфтине тыңларга теләүчеләр бермә-бер артыграк, һәм аларны сыйдыра алырлык гыйбадәтханә юк. Шунсы да мөһим, хәзер Рамазан ае, урамда кар, пычрак, ураза һәм Курбан бәйрәмнәренең вакытлары кышка таба күчә бара. Бәйрәм намазларын урамда укып булмаячак. Шуңа күрә мондый гыйбадәтханәне тургызу кирәк. Успеть, да, возвести этот большой храм. Шундый кулачлы корылма төзү архитектура ягыннан да зур вакыйга. Ул үзенә җәлеп итеп торачак. Одной из самых популярнейших достопримечательностей города Абу-Даби. Абу-Дабиның иң танылган урыннарыннан берсе Шейх Заид мәчете. Аны күреп күпләр соклана. Нинди дин тотуың да мөһим түгел, һәркем анда кереп күрергә тели. Безнең республикага да шундый мәчет кирәкме? Кирәк дип уйлыйм. Было бы это полезно для республики иметь подобный проект? Я думаю, да. Мәчетләр артык булмый. Күп кенә чит илләрдә булабыз. Анда шундый җәмигъ мәчетләргә киләсең дә, күңелең рәхәтләнеп китә. Чөнки анда күп кеше сыя, күбрәк дога кылына, күбрәк изгелек кылына. Шуңа күрә аның бәрәкәте дә зуррак дип әйтергә була. Казансу елгасының уң ярында 12 парк төзү планлаштырыла. Яңа мәчет шушы территориягә эләгә. Нәтиҗәдә Манзара паркының концепциясын дини объект барлыкка килү шарты белән үзгәртәчәкләр. Яңа урында мәчет тирәсендә торак йортлар да кимрәк. Дамбаның икенче ярында урнаша калса, янәшәдәге йортларда яшәүчеләргә азан тавышы кымачау итмәсме дигән борчу бар иде. Ләкин һәр мәсьәләне уртага салып сөйләшеп хәл итеп булуын Казанның авиациялеш районындагы Рәхмәтулла мәчете мисалында беләбез. Мәчет узган ел гына ачылды. Йортларга якын булгач халык борчылган иде, әмма азан тавышын киләргә килешәләр. Шу кнопканы басап алабыз икән, кушмыйбыз икән. Тавыш ул вакытта мәчет эчендә генә яңгырый һәм урамга бер дә чыкмый. Шу өлештән бурып, урамдагы динамикларны көчәйтә яки бераз тавышны кыса алабыз. Азан тавышы иртәнге намазга һәм җәй көне инде ясты намазына biz ana шактый киметәбез. Кешеләрнең йокы сәгатендә инде йокларга уңайлырак булсын, аларның йортларына тавыш кермәсен дип. Узган елны язганнары булды, мәсәлән, шалтыратканнары булды, бераз киметегез әле дип. Күрше хакы, Аллаһ хакы дигән сүз бар бит инде, билгеле. Без күршеләр белән тату, дустана яшәү ягында. Хәзер мәчет кыюсыннан бөтен тирә-юнь су ала, уңайлы балалар мәйданчыгы бар, аннан кеше өзелми. Бик әйбәт. Адам баласы дингә тартылгач. Кешеләрнең даже чыгып үзем дә тыңлап утырам, менә монда нигә утырам да, анда детский площадкада качелига шунда утырып тыңлап утырам үзем дә. Шундый күңелле. Идел буе Булгар дәүләтендә ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгында гыйбадәтханәгә нигез салу мөселманнар өчен аерым әһәмияткә ия вакыйга. Җәмигъ мәчете халкыбызны тагын да берләштерәчәк, ә шәһәрне яңа архитектурасы белән байыта торган күркәм бина булачак. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Бу көннәрдә без Башкортстаннан күңелле яңалык алдык. Уфада татлы бал дип аталган Россия конкурсы узган. Анда илнең 9 төбәгеннән умартачылар 118 бал үрнәге тәкъдим итә. Татарстан умартачысы җибәргән юкә балы шушы номинациядә 3 җиңүченең берсе дип таныла. Ул Тәтеш районының Кече Әтрәч авылы егете 4нче буын умартачы Фердинанд Вафин булып чыга. Без башкорт балының күптән бренд булуын беләбез. Исеме дөньяга билгеле. Бу вакыйга исә татар балының дәрәҗәсен күтәрә. Димәк, сыйфаты ягыннан лаеклы. Андый балны Фердинанд Вафинның дөмдөрес кортлары кайдан эзләп таба? Илгиз Шакуров Тәтеш урманнарына юл тотты. Конкурска без менә шушы юкә балын җибәрдек инде. Күрәсез, менә. Ул безнең анда җиңү яулап кайтты. Фердинанд Вафин ул конкурста кызык өчен генә катнашып карарга була. Нәтиҗәдә Тәтеш юкәләреннән җыелган бал Россия күләмендә таныла. 118 бал үрнәге арасында җиңүчеләр рәтендә ул. Билгеле булгачтан үзем белмәдем дә, группада умартачылар язалар инде, котлыйлар. Шуннан соң кирип карадым да инде, протокол җибәргәннәр инде. Шунда беренче урын тора. Почетной грамотой. Почетной грамотой
Татлы бал дип аталган конкурс үзләре дә бал җитештерү белән дан тоткан ут күршеләребез Башкортстанда узган. Илнең 9 төбәгеннән умартачылар 6 төрле номинациядә көч сынаша. Иң яхшы юкә, көнбагыш, карабыдай һәм башка төрле баллар. Бу конкурста җиңү татар балын яңа дәрәҗәгә күтәрде ди Фердинанд Вафин. Күрәсең, безнең Паласада да, безнең Татарстан шартларында да башкорт балыннан ким булмаган дәрәҗәдә бал җитештерергә була дигән сүз инде бу. Бу бит инде тәмгә кабып карап, ошыймы юкмы белән генә түгел, лаборатория нигезендә күрсәткән әйберләр бит инде. Фердинанд Вафинның умарталыгына булай гына барып җитәм димә. Авылдан 7 чакрым ераклыкта, урман эчендә урнашкан. 4нче буын умартачы Фердинанд өчен бу урын зур мәгънәгә ия. Безнең нәсел умартачлар нәселе Нур Мөхәммәд бабайдан башланып китә инде. Аның тарихы шулайрак. Ул сугышта яраланып кайтканнан соң, шушында колхоз умарталыгына куялар каравыл җиттереп инде. Башта каравылчы булып эшли, шуннан соң әкрен генә умартачылык серләренә өйрәнеп инде, шуннан соңыннан үз умартачы була. Соңыннан Фердинандның бабасы, аннан соң әтисе умарталар тоткан истәлекләр шушы агач йортта саклана. Бу минем Мәнсур Дәвәтинең инде менә 30, 40, 50 ел элек кайберләр инде алган грамоталар инде. Без моның истәлегеннән инде шушында копиясын ясап. Әмнә бу умарталыктагы иң кызыклы урындыр мөгаен. Умартачылар телендә аны амшанник дип йөртәләр. Ягъни умарталар кыш айларында саклана торган махсус урын. Ул менә шулай тулысынча җир астында урнашкан. Әйдәгез, кирип карыйк әле. Монда 130 оя бал корты кышлый. Бер-ике атнадан аларны урманга алып чыгып тезәчәкләр. Монда килеп төшсәгез менә. Менә котлар шулай. Яталар инде алар. Урак өстенә әзерләнәләр. Бик каннар бал җыяслары килә күрәсең. Узган ел бал уңышы мул булган. Быел да яхшыга өметләнәләр. Төзелеш эшләрен бетерергә өлгердек дип сөенә умартачы. Быел гына тотынган булсалар, 2 тапкыр кыйммәткәрәк чыгар иде. Импортный бер юк дәрәҗәсендә инде монда. Юк дәрәҗәсендә. Чөнки ялар алар агачтан эшләнгән бөтен нәрсәләр юк агачыннан. Минем аннан соң шул бал аерта торган бит инде җайланмалар алар элекке совхоз вакытыннан калган инде моторы гына Кытайдан кайтартылган инде аның. Башка әйберләр юк инде. Мотор мәсәлән сезнең Кытайдан алынган эшләмәсә. Ну, эшләмәсә табырбыз инде, җаен табырбыз, ул алай тормас ул. Шулайда үзгәрешләр юк түгел. Мәсәлән, бал савытлары 30%-ка кыйммәтләнгән. Вафиннар балдан төрле җыелмалар да ясый. Алар өчен алына торган әйберләрнең дә хага күтәрелгән. Шикләүккә бик каты бәя артты. Икегә агачтан ясыйбыз без наборлар, агачка бәя үсү сәбәпле савытлар да кыйбатка төшә. Пакетлар, пленкалар, ленталар бөтәсе дә кыйбатланды. Узган елгы балны элекке бәядән саталар. Яңа сезонга бәяне әлегә фаразлап булмый ди ул. Шикәр тирәсендә килеп чыккан шау-шуга умартачы елмаеп карый. Шикәр бетсә дә бал бетми ул ди. Иң мөһиме халыкта бал ашау культурасын булдырырга кирәк. Кибеткә кереп карасак, натураль булган продукт нәрсә бар? Кибеттә менә уйлап карагыз әле сез. Юк дәрәҗәсендә бит инде. Бал бүгенге көнне табигатьтә менә нинди халәттә ул бар, шундый халәттә. Аны әйтсәң, кеше шанмый инде 30 килограмм бал ашый мен елга. Вареньелар, конфетлар алар юк дәрәҗәсендә инде. Уллары да үрнәк ала. Әтиләре юлыннан китәрмә, кечкенә Рамай ансын әйтми әле. Әмма ул татар балын чын бренд итүче әтисенең бүген үк оң кулы. Әти ялып бирә батонга май белән бал, шулай бик тәмле була. Син дә умартачы буласың, Мускай? Мин футболист булам, Мускай. Балны шит илләргә илтеп сатам. Тәтеш районыннан Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Мин сезгә файдалы яллар һәм күңел тынычлыгы телим. Исән-сау булыгыз.